Хәзер практикалешенә күчәбез. Беренче бирем. Бирелмәләр базасын булдыру этабында нинди мәсьәләләр чишелә? Җавапларны тикшерәбез. Бирелмәләр базасын булдыру һәм тутыру без мөхитендә башкарыла. Бирелмәләр базасын булдыру этабында таблицаларны саклау өчен файллар ачыла. Язма кырларының составы, типлары һәм форматы турында мәгълүмат бирелә. Икенче сорау. Бирелмәләр базасында кырларның нинди төп типлары кулланыла? Тикшерик. Реляцион бистә кулланыла торган кырларның төп типлары санлы, символлы, логик, дата. Өченче сорау. Төрле типтагы кырлар өчен форматны нәрсә билгели? Җавапларны тикшерик әле. Формат таблицадагы кырлар өчен алынган урыннарның микдарын билгели. Санлы кырлар өчен вакланмалы эштә тамгалар саны төгәллек күрсәтелә. 4нче бирем. Факультативлар, китапханә, язучылар, өлгереш, мәктәпләр, бирелмәләр базасыларының барлык кырлары өчен форматлар һәм типлар сурәтләнгән таблица төзегез. Балалар, сезгә уңышлар теләп калам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.